Bir ovuldan bulsalar da Afganda ular uchrasha olmay qola. Күрешәбез deyip turganda мен Шакир Бакировның үлеме турында хәбәр килә. Алдағы жылларны милли күрәш, башкорт татар күрәш уздырдык бит инде. Менә ахыргы жылларны инде чираклаштырып уздырабыз хәзер. Волейбол ярышлары һәм көрәш. Бу турнирда инде әгәр санап китсәк, берничә дөнья чемпионы бар. Россия мастер спортлары. Алар бик дистәләгән уже. Ну, бу патриотик жактан бик кирәкле дип саныйм мин. Балаларга бу үзләре күрәләр, көрәшәләр, ярышалар. Аларга барсына файдага гына бу. Түбән Нурлатдан 2-1 хәрби туганлык командасы һәм Нурлат җыелмасы. 24 ел үткәрелеп килүче турнир яшьләр өчендә хәрби бәрелешләр ветераннары өчендә ачык. Бу катнашуым мен беренче түгел, икенче катнашуым. Бу мәктәптә мин укып үстем. Һәм шунда көрәш белән, хәзер волейбол белән шу школда шөгыльләнәбез, безнең авыл өчен уйныйбыз шунда. Безгә, например, яшь поколениегә үрнәк булып бара безгә андый кешеләр өчен. Шатланабыз аны шундый өчен бездә. Горурланабыз аны андый кешеләр белән. Традиция буенча чараның тантаналы өлешеннән соң һәлак булган батырның каберенә баралар. Бирдә хәрби дуслары, авылдашлары һәм аның исемен йөрткән турнирны үз итүчеләр чәчәк веноклары куя. Турнирны 2 елдан артык яшәтүгә Афган сугышы һәм башка хәрби бәрелешләр инвалидлары һәм ветераннары иҗтимагый оешмасы мен Шакир Бакировның авылдашлары үз көчен куя. Һәр команда бер эш уен уйнayacak уйнап чыга. Шуның нәтиҗәсендә инде призовой урыннар була, аларга кыйммәтле бүләкләр була, иң яхшы уенчылар сайланыла. Турнир нәтиҗәсе буенча хәрби бәрелешләр ветераннары 1-нче, Түбән Нурлатлылар 2-нче урынга чыкты, Квик командасы 3-нче урында.